Исеміз, мен Семир Радиев Кашапов, мен Қозанда яшим, Қозанды яратырға тырышам. Міне біздің бірінші ертібіз, ол Беркутов ерті, Татар бистесінде орнашқан, ескі бистеде. Бұл ерт маған не үшін мұхим, чөнки мен ертіні бұядым, түзеклендірдім. Бұл ерт Томсор фестивалінің бір ерті енді. Біз шуды программа бар, волонтерлар білән, біз ғаризалар жиябыз, Қозандағы шашы кішерден, амаларын ертларын түзеклендіребіз. Бұл ерт маған әсе білән қызық, сіз көресіздер, аның үстінде бик мотор парапет бар. Көптен Қозада яшаған кішер бәрекел біләдір, бұл парапет болмаған. Ғұман бұл ерт ешіл түсті болған. Нешіктер біз бұл әйбіріне көргеш енді башқа ештірушылармен оладық. Әйдегі сақша табық, міне бұл парапетіні яғадан тұрғызық, бұл ерт қойық. Нешіктер міне бұл ішлер барды, бірнеше ай, қыш вақытта еді, лекен міне бір жай жеткеш, бұл ертқа міне бұл парапет қойылды. Дұрыстықен мен аңтаған нәрсе бірін қадірлі бұл ерті, чөнки ескі бестеде қазір бик көп шындай реставрацияны кешірген бар биналар, лекен көпшілігінде кішілер яшаймайында ресторандар, музейлар орнашқан, нешікте болса тұрмыш сезілмей, кіші болғаны сезілмей бұл ертларда. Бұл ертта енді көптен бір ғайле яши, қонақта да болған бар, алардың еші қыладындарында да музыка ойнаған бар. Шуңа көре мұнды ертлар әлбәтте мені бікті қатты шатландыра. Шуңа көре мен сізге мұнда аларыны аны көрсетерге да шақырды мен. Әжептәнмәгіз біз бұл шұрында тұрабыз деп, лекен міне дүрсеткенде міне бұл қара миляш үскен орында 100 елік тұрмыш қойнаған, мұнда Тұқай ұрамында 100 елік Әлисла гәжеті ішлеген. Бұл редакцияда барымызға таныш Фатих Амирхан біле Ғабдулла Тоқайлай ішлегенлер енді. Ираққара кетсек, анда Ғазиз Ғубайдуллин, Сали Ғубайдуллин ерті тұрған. Бұл Ғубайдуллин сәудегерлер бұл редакция ақша бергенлер. Редакцияның есімі Әлислах. Ислах, яғни реформа, шәкіртлер білім реформасына бағышланған гәжет. Бірінші гәжет атынан бірсі. Менің үшін Фатих Амирхан дұрыс еткенде Ғабдулла Тоқайдан нешіктер қадірлікті, чөнки менің үшін мұндай қаршылықлы персона өзгерушен, травмасы болған кіші нешіктер яқынырақ дұрыс еткенде һәм әгер де мен Фатих Амирхан турында көптен хыяланған пьесамны yazsam, аның вақиғалары менә нәк бұл орында башланыр. Меніңше бұл бик зор шундай Қазан тарихы символы. Бүйік шәхесләрне біз гел истә тотабыз, аларға дан укыйбыз инде, ләкин аларның эшләгән йортлары урамнарында шлагбаум тора. Рахим тегіз, біз элеккеге Пишан базары урамында, хәзерге Парижский коммуна урамында, бұл минем яратқан Шәк музейі, минем аның белән күп эшләрем бәйле. Күрәсез, ул бик матур. Быел біз аны дуслар белән бергә тагын бер тапкыр буядык, яңарттык, күп системаларын үзгәрттек дөрес әйткәндә. Миңа бу музей кадерле, чөнки бу шәхси музей. Дәүләт аны карамый. Бу музейны ике кеше ачкан иде. Элек алар мәсәлән сәүдә эшләре белән шөгыльләнәләр, ләкин ничектер менә күңелләре шундый булды, үзләре өчен Шәк турында, татар халкының тормышы турында сөйли торган музей ачтылар. Мин монда күп эшләр мәйтарам. Әйдәгез карыйк, дөрес әйткәндә бу чөп-чынлап татар кеше яшәгән йорт, элеккеге Бигаев сәүдәгәре йорты, 19-нчы гасырда төзелгән. Монда менә теге 19-нчы гасырда кешенең ничек яшәвен күреп була. Беренче мәсәлән игътибар итә аласыз, бу йортның ике күрү урыны бар, Ундагысы кызлар өчен, судагысы егетләр өчен, ир-атлар өчен. Хәзерге вакытта монда күп санлы туристлар килә. Иң кызыгы бу әлбәттә гади музей түгел, чөнки
Мында витринлар юк, анда теге шәкшәкләр тәрәсе коеласында ятмый. Мында сез киләсез дә сезне кунак итә инде бу йортның хуҗасы, аның турында сөйли, бу йорт турында ничек монда яши, һәм фәлән-фәләннәр. Азакта кешеләр менә монда шәкшәк белән бавырсак белән чәй эчәләр. Аларга аеруча ошый. Һәм миңа бу формат ничектер күңелгә бик хуш килде, чөнки мин үзем әлбәттә журналист буларак, башка журналистлар буларак кебек инде музейга бик каты тартылам, чөнки без теге хәзерге заманда турында гына түгел, без тарих турында бик күп сөйләргә яратабыз. Һәм менә мондый шәкшәк музее ярдәмендә без монда лекцияләр уздырабыз, концертлар безне монда уза, без монда клиплар да төшердек, нәрсә генә монда булмады. Алла бирсә, монда тагын да безнең эшләребез киңәер. Шуңа күрә рәхим итегез. Без беренче катта, цокольдә, монда шәйханәбез урнашкан. Бөтенкедә бу урында без минем күп нәрсә булган, күп вакыйга оештырылган. Бу пианода, мәсәлән, кешеләр уйный һәм җырлый. Монда Гауга төркеменең, Абадель төркеменең, Булат Шәймиевнең концертларын оештырган идем. Эльдар Шафиков монда лекцияләрне сөйләгән иде, татарларның мәхәббәте һәм татарларның үлеме турында бик шундый дулкынландыргыч лекциялар булган инде. Үзем дә монда концертта уйнаган бар, күп итеп, һәм шундый кызык әйбер. Мин монда кайвакыт экскурсияләрне башлый идем. Һәм бу ак диварда фильмнар күрсәтеп, татарларның нинди булганлыгын, дөресен нинди булмаганлыгын турында кешеләргә шулай тәсилләп сөйли идем. Шуңа күрә бу кызык урын. Күрәсездер инде, кайбер диварларның бер эшләрендә таклар күренә. Элек 100 ел элек башкача төзелгән иде. Дөресен бу йорт музейга тапшырылгач ул күп проблемалар килеп чыкты инде монда, чөнки су, җил, вакыт бу йортка бик каты тәэсир итә. Чөнки менә һәр елны без аны коткарырга тырышабыз. Һәм бәлки кызык әйбер, менә минем соңгы альбом чыккан инде март аенда быел, һәм аның обложкасында менә бу тәрәзә күренә дөресен. Төшсәгез, мин аны төшергән идем. Фотограф бу якта тора иде, мин үзем теге якта урамда торып, менә шундый фото ясадык. Альбомның исеме Галиябану. Шундый кызык бер гадәттән Радиф Кашапов үзе урамда торып, тарихи йортның эченә карый. Шундый символик рәсем. Бу альбомны сез бөтен стриминг платформаларында тыңлай аласыз. Вот шулай. Менә күрәсездер, менә монда диварда әйләнгән бөтен кәләпүшләр, бу музейның хуҗалары аны төрле ердән алып кайткан. Менә монда мәсәлән төрек фәсе, монда үзбәкләр кия торган, кыргызлар, анда бәлки инде төрлесе инде. Менә монда ишкәндә татар итенең шундый гадиләштерелгән образы инде, күрәсез, монда келәмнәр дә бар, сандыклар, менә казан ята, монда кеше акча ташлый бәхеткә дип инде. Төрле шундый көнкүреш әйберләр. Әйткәндә, һәрбер татар кешесе авылда яшәгән булса, ул күп әйберне таныр. Аның өчен теге шаккатырлык әйберләр юк, ләкин әйткәндә менә туристлар килгәндә, әлбәттә шакката, чөнки бу гади музей гына түгел, кебек монда беркайда баяла юк. Теге беркем дә әйтми, моңа кагылмагыз, моңа тимәгез, зинһар. Киресенчә, монда барысына кагылып була, алырга була, фотога төшергә, сораулар бирергә, теге кунакка килгән кебек, әйтәләр, үзегезне игездә кебек хис итегез, һәм син менә монда карап йөрисең бу йортны. Һәм монда күренә инде бөтен нәрсә шундый зур мәхәббәт белән эшләнгән дип әйтеп була. Бу урын миңа нәрсәбән кадерле, мин монда күп нәрсә төшергәнем бар. Кечкенә генә теге TikTok өчен видеоларда, зур клипларда. Шуңа күрә менә монда мин еш киләм. Миңа монда бик рәхәт. Карагыз, менә бу шундый төп бүлмә дип әйтеп була. Монда гадәттә кунаклар киләләр, чәй эчәләр.
дөрес әйткәндә кешегә чәй эчкәндә инде аңа мәсәлән экскурсия бик каты ошамаса да башта аннары бик каты ошый башлый чөнки монда чәк-чәкне бирәләр сиңа бавырсакны шәп чәй әзерлиләр. Монда инде күренә татарлыкның шундый көнбатыш көнчыгыш арасындагы булганлыгы. Бер яктан менә монда өстәлләр бар, урындыклар, икенче яктан менә безнең оператор сәкедә утыра. Бер яктан менә монда бар көзгеләр, икенче яктан менә сандыклар, баяннар, монда элекке киемнәргә туры китерелеп тегелгән төрле киемнәр инде. Һәм бу төшкәндә шундый кызык урын. Монда тәрәзәгә карасаң нәрсә генә күренми. Элеккеге печән базар урамы. Biz күптән кыйланабыз инде аңа шул исем кайтсан иде, чөнки печән базары турында истәкләре бар, Париж коммунасында турында бернинди истәлекләр юк. Тәрәзәдән күренә печән базары мәчете, менә безнең продюсер утырган тәрәзә артында анда элекке Сара Садыкова туган йорт бар. Хәзер аның урында хәзерге традиция буенча әлбәттә анда бушлык, анда бер нәрсә юк хәзер, без булачак анда 16-нчы йорт турында. Ләкин менә без һәрвакыт сөйбез инде. Сәтетыгыз вальсларны, танголарны язган композитор менә бу йортта туган. Гаҗәпләнмәгез, без нинди шундый шыксыз янда торабыз дип, бу Мекшилар урамы 2 һәм бу мазут йорты. Барыбызга да билгеле инде, Татарстаннан алтын ул нефть, һәм менә бу йортта беренче нефтяной компания оешкан иде, 100 ел элек. Йортка 180 ел, ул шундый хәлдә. Һәм без дуслар белән аның хәлен үзгәртергә тырышабыз. Һәм хәзерге вакытта анда шундый җыештыру эшләре бара, аннары ала бирсә консервация булачак, реставрация һәм ала бирсә монда нидер яңа шундый музеймы яисә шундый ресурс үзәге яисә остахана оешыр. Белмибез, ләкин менә хәзердә монда кирип аның хәлен белергә була. Әйдәгез берип карыйк. Менә без йортның эчендә, бу элек инде без шулай уйлайдык. Уйлыйбыз инде 180 элек моны бер рус сәүдәгәре төзегән. 20-нче гасыр башында монда мазут компаниясенең конторасы урнашкан иде. Соңрак инде инкыйлаптан соң монда инде кешеләр яши башлады. Мин мәсәлән бу йортта 70-нче елларда язылган хатларны таптым. Зөфәр исемле абыйга тапшырылган бу хатлар, алар аңламыйча хәзер инде барысы да вафат. Берничә ел элек моннан кешеләр китте инде. Ул шундый шыксыз рәвештә тора, барысы да ачык. Монда бомжлар яши. Хәтта аңламыйча хәзер дә кайвакытта табып булаларны. Менә кичә егетләр әйттеләр, бер бомж аларга да җыештырырга булышты. Хикмәт нәрсәдә гөрс әйткәндә, менә бар безнең шундый краеветлар инде. Төбәк белгечләре, алар типа битләр бу йортка аны коткарырга кирәк дип, ничектер теге хөкүмәттән ярдәм сорарга яисә теге мәсәлән теге күп итеп Facebook'та каугалашырга вакыт булмады. Без ничектер җыелдык та, менә моны җыештыра башладык. Менә күрәсез, менә күп ничәмә капчыклар. Без инде бер 70-60 капчык чыгардык моннан инде. Менә ала бирсә киләсе көннәрне тагын бер тапкыр шундый партия китәчәк. Аннарысын бу йортны без каплыйбыз, консервация ясыйбыз, ягъни монда бер көн дә кермәсен дип. Аннарысын менә без уйлыйбыз төрле компанияларга мөрәҗәгать итеп, алардан ярдәм сорарга. Берничә идея бар. Мәсәлән, монда Татар орнаменты музее ресурс үзәге, ягъни мәсәлән кеше үз идеясе белән монда килеп, ничек грант алырга дип өйрәнә ала. Шулай ук мәсәлән монда берничә рәссам остахана урнаштырырга тели. Шундый бик кызык булыр иде, чөнки әлбәттә инде шыксыз булса да, ул елга порты белән автовокзал арасында урнашкан. Монда күп кеше йөри, һәм тагын ни гаҗәеп, элек Мекшилар урамы гомумән шундый бик зур урам булган. Әлбәттә без бит Яңа Бистәдә торабыз хәзер. Яңа Бистәдә күп кеше яшәгән, сәүдәгәрләр, бизнесменнар инде, эшмәкәрләр. Һәм менә монда Мекшилар урамында шундый бердән-бер гражданлык йорты сакланган. Менә бу Мекшилар йорты. Һәм күп кеше бу турыда белми иде әйткәндә. Ләкин нимчә тарихны ярату, казны ярату шундай белән тора. Теге фотоларга карап, элек ничек шәп булган дип, теге мусала бутыры түгел, менә ничектер кул сузганып, менә шундай
bilmiyorum, pişirak işini boşkaruu eğimi, irten tırıp, mesela jiyiştiru, bu şunlap da mine mehabbettir indi Qozonga. Ne şuna göre men sizge bunda alıp keldim de, Qozonning bu yağında көрсөтөргө. Көрсөткөндө Qozonda munda yurtlar әле дә күп. Эми анын хәлләре билгисез, алар белән нәрсә эшләргә. Шуңа күрә әгәр дә сез шундый йортлар турында белсәгез, хәбәр итегез. Безгә дә кушылыгыз мондай эшләргә. Алар һичшиксез саваплы. Mesela менә күренәме? Түшәмнәре җибәрелгән. Токталары архитекторлар әйтә, бу токталарга 150 ел. Менә күрәсең, бик каты токталар. Монда кешеләр яшәгәннәр инде. Көннәр бүлмәсе булган. Берничә көнлек монда ничәмәдер күп итеп шуп булган. Монда нәрсә генә без тапмадык. Дөресен генә бу йортта анда ниндидер китаплар, хатлар, анда күлмәкләр, мендәрләр, абой кисәкләре. Ну, һәрбер кеше гомерендә нәрсә генә җыймый дөресен генә. Нигә дә аннары калдырып китә, әйме? Шундый зур сорау туа. Һәм без инде менә җыя башладык, төрле берне күрсәтә алам, без нәрсә таптык. Бу җиһазлар нигезендә, әйберләр нигезендә хәзердә Мазутовның музеен ачып була. Карагыз, нәрсә генә юк. Уенчыклар, индер буддизмга бәйле, бер нәрсәгә бәйле урыннар, әйберләр. Шашкалар. Мәндер веер бар бунда. Әсә бу Мөхәммәд пәйгамбәр алейһиссалам тормышы төрлесе. Бу гади бер йортына балдаклар бар. Әйме, кеше яшәгән фотолары. Шуның белән безнең сәяхәтебез тамам. Мин сезгә Казанда иң якын биналарны күрсәттем. Киләчәк чорга кадәр шашырга насыйп булсын. Рәхмәт.